Татарстан ветераннары жәмәгать оешмасы төзелүгә 35 ел тулды. Менә 10 ел инде оешманы Хәбир Газиз улы Иштирәков җитәкли. Ветераннар һәр җирдә үрнәк башлап йөриләр. Һәвәскәр башкаручыларның Балкыш фестивале, һөнәрчеләрнең оста куллар күргәзмәләре, башка күп кенә чаралар өлкәннәрнең яшәешен тагын да ямьли, гомерләрен узайта. Татарстан радиосының турыдан-туры эфиры ветераннар оешмасының күркәм эшләренә багышланды. Хәбир Иштирәков барысын да тәфсилләп сөйләде, тыңлаучыларны кызыксындырган сорауларга җавап бирде. Студия кунагына без дә берничә сорау белән мөрәҗәгать иттек. Хәбир Газизович, хәерле иртә. Хәерле иртәләр. Өлкәннәр арасында популяр булган Балкыш фестивале кайчан, ничек башланып китте? Арча районында булырга туры килде. Бер мероприятиедә, юбилейда. И шунда сәхнәдә бер пенсияда булган әби дип әйтим инде, безнең матур гына исем бар әби. Атама матур итеп бер иске генә бер татар җырын җырлады, халык җырын җырлады. Шунда мин тирән уйга чумдым. Карамадым, нинди моңлы халык безнең. Шушы яшьтә, шушы тавыш белән сәхнәдә шагында чыгыш ясый. Ничек инде бу нәрсәне кулланырга була? Шуннан соң менә шушы баштагы уйлар, безнең баштагы уйларыбыз әйеме, ул анасы мен филармониядә булдым, аның директоры белән Кадим Назырул белән киңәшләштек тә фестиваль оештырырга булдык. Һөнәр осталары күргәзмәләрен оештырырга кемнәр булыша? Кемдер рәсем ясый, кемдер тегә, кемдер шигә, кемдер агач эшләрен эшли, кемдер анда тимер эшләрен эшли. Менә пандемия елы башлангачтан без 20 елның мартында үзебезнең WhatsApp-та ачтык творчество ветеранов. Ветераннар сәнәгате дип дәрес була инде ул. Әйеме башлап җибәрдек шушы. Андагы бер генә көнгә дә аның туталганы юк. Анда юк кына вакыт içinde 1000гә якын фотография килде белән үзләренең кул эшләре белән. Һәм менә шушы без грант проекты эшләдек. Безнең министрлык комитеты буенча грант конкурс уздырган иде, шуны оттык. Һәм шуның нигезендә безне быелгы елда январь аенда алып, февраль-март айларында конкурс оештырдык. Яшь буынны тәрбияләүдә оешма вәкилләре ничек катнаша? Безнең урыннарда бигрәк тә лекторский групплар бар. Анда сугыш ветераннары бик көчле эшлиләр иде. Хәзер үзегез беләсез, кызганычка каршы алар әзәя дә, хәлләре дә йомшара. Әмма ләкин тыл ветераннары бар әле безнең, сугышчы балалар бар әле безнең, Әфганда катнашкан сугышкан кешеләр бар. Әйеме башка өлкәдә, башка өлкәдә булган ветераннар бар. Менә шуларның ярдәме белән ул группалар безнең эшләр мәктәпләрдә. Ул Вакитов районында бик каты яхшы эшли. Алабугада бик матур эшләп киләләр. Буа районында бик матур эшләр һәм башка районнарда. Алар классларга чыгалар. Балалар белән очрашалар. Алар белән аралашалар балалар белән. Ул зур тәрбия бер чара булып, тәрбияви бер чара булып тора. Татарстан ветераны газетасы нинди темаларны яктырта? Безнең ул Татарстан ветераны һәм урысча ветеран Татарстан дип аталган, ул как вкладыш булып баралар безнең республика газетасына, Республика Татарстан һәм Батам Татарстан газеталарына вкладыш булып баралар. 12 елдан чыгара башладык. Президент ярдәмендә 2 ел дәверендә, 3 ел дәверендә без аны спонсорлар ярдәм белән чыгара идек. Анда да Рөстәм Миргалиев Миниханов булышты. Әмма ләкин халык тарафыннан бу мохтаҗлык арткачтан, әйеме бу бик үзенең газетларның кирәклеген аңлагачтан, ул президентыбыз тарафыннан, хөкүмәт тарафыннан ул бюджетка күчерелде. Без хат язмыйбыз. Ел сайын хат яза иде газет чыгарырга ярдәм итегез әле дип. Хәзер юк. Хәзер автоматом ул республика бюджетына кирип бара. Ул айга бер тапкыр чыга. Анда бик матур истәлекләр язылалар, вакыйгалар язылалар, кешеләр турында анда информация бирелә. Ул бик кирәк һәм киләчәктә аның киләчәге зур. Җәйге чорда нинди чараларны планлаштырасыз? Сәламәт яшәү рәвеше темасына багышланган безнең түгәрәк өстәл узачак. Гидуф. Мин әле кичәйтәм, илек исем белән. Безнең өлкәннәр шулайрак истә калдырылар. Инде июнь айының ахырында Петраш районында безнең хезмәткә тәрбия буенча, духовно-нравственный әхлакый тәрбияләү буенча, патриотик тәрбияләү буенча пленум узачак. Выездной пленум, ул урынга чыгып уздырылачак анда 20 район катна, 25 район катнашачаганда һәм безнең әле алда юбилей конференциясы бар. Быел безнең оешмабызга 35 ел
булды 21 мартта һәм безнең инде быел октябрь ахырында шул чараны уздырырга теләгебез бар. Һәм безнең алда әле тагын бик күп башка проектлар өстендә эшлибез. Районнарга чыгасылар, башка өлкәләр буенча чыгасыларыбыз бар безнең әйеме. Кешеләр белән очрашуларыбыз бар әле безнең. Хәбир Газизович, әңгәмәгез өчен зур рәхмәт. Сез Татарстан ветераннары җәмәгате оешмасы җитәкчесе Хәбир Иштирәков белән әңгәмә карадыгыз.